Кылларына ятармын, йөрәкләрдән чыксын моң бургылым. Мин бит татар, әйе, татар. Шуңа ла мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы да. Кәм күрер тик уны кәм күңел. Яңа шиккән кебек, ялтырыйдыр аның өсләре. Гасыр уза, ләкин сөнми анда әбиемнең нурлы йөзләре. Майя барма җирдә батырлыклар, без шул җиргә тыуып үскәннәр. Безгә кадерләби җиргә күпебез килеп килгәннәр. Һәркемгә дә бирелмәгәндер ул яшәү күрәүләргә тиң кебек. Бу дөньяга без килгәнбез икән, юкка түгел, бу дөньяга без килгәнбез икән.